Икенче атнасында Кыркачыкта урнашкан Үзәк аэроклубта вертолет спорты буенча Россия чемпионаты узды. Анда 26 экипаж Робинсон Ми-2, К-226 боралакларында чыгыш ясады. Чемпионат ачык булгач, анда Украина, Британия вертолетчылары да катнашты. 50 ел элек мондый ярышлар Казанда үтсә дә, 1965 елдан соң Казан бу спорттан төшеп калган. Бу турыда Саратов тренеры Виктор Брыкаев та әйтте. Года. Дважды проводился чемпионат Советского Союза. Здесь сильная команда была вертолетная и самолетная. Вообще гремел этот аэроклуб. А вот после что-то 66-го, 67-го года не стало команды казанской. Бу чемпионатта Татарстан экипажы да чыгыш ясады һәм җиңүгә омтылыш призына лаек булды. 3 көнгә сузылган бу бәйрәмдә авиашоу тамашасы булды. Анда парашют осталары сикерде, очкычлар үзләренең күнегүләрен күрсәттеләр. Ярышта беренче урынга Самара вертолетчылары чыкты. Икенчеләр Сарытау, өченчеләре Мәскәү спортчылары. Мондый ярышлар вертолетта хәвефсез оча торган пилотлар әзерләү өчен бигрәк тә файдалы. Россия вертолетчылары дөньяда иң беренче урыннардан бара, шуңа күрә бу көннәрдә Кыркачыкта дөньяның иң оста вертолет спортчылары булды. Татар дөньясының үзәгендә шундый мөһим чаралар үткәрү Татарстанның абруен күтәрә, яшьләрнең милли үзаңын үстерергә ярдәм итә. Может, где-то в программе написано, где-то может программа там есть.